Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны башлап, беренче сәламны зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең олы 70 яшьлек юбилеен якташыбыз Ягудина Сания Хайдар кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән шын күңелдән тормыш иптәше Аббас Шагиязамович, Тольятти шәһәреннән кызы Рәмзия, оныгы Раил кытлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем белән без 1972 елның 4 февралендә гаилә кырдык. Менә инде 47 ел бергә матур гомер кичерәбез. Шул дәвердә 2 балабыз, улыбыз һәм кызыбыз дөньяга килделәр. Озак еллар лайыклы ялга кадәр хатыным колхозда хезмәт куйды. Аннары колхоз таркалды. Тик ул эшләмичә тора алмады. Ширемгә, русча әйткәндә, Целинага йөрде. Бүгенге көндә без икәү бергә гомер кичерәбез. Минем сәламәтлегем шикләнгән булганга, ул минем олы таянычым да, иң кадерле, иң ышанычлы җан юлдашым да. Балалар Аллага шөкер еш кына кунакка кайтып йөриләр. Бер сүз белән әйткәндә, тормышыбызга зарланырлык урын юк. 70 яшен килеп ишек шакыганда, без картайган әби, бабай да. Ләкин бәхетле дип хис итәргә каршы килми беркем алай да. Шөкер Алла, артта озын гомер, бик күп юллар инде үтелгән. Тормышыбыз йомгакларын икәү бушка түгел дибез сүтелгән. Шатландырып тора бала, оныкалар, дус туганнар йөри кергәләп, яшикәле алда да без шулай, яратканым икәү бергәләп. Кадерләнибез, яраткан әбекәебез, без дә кушылып әтиебезгә сине матур юбилеең белән котлыйсыбыз килә. Син әниләр арасында иң әйбәте, иң матуры һәм акыллысы. Рәхмәт әни. Әти белән күпләргә үрнәк булырлык, ныклы гаилә кырып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен өзелеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Әниебез, әбиебез, кадерлебез безнең. Иң өлкәне шушы гаиләдә. Шын йөрәктән сине котлар өчен җыелыштык бүген бәйрәмгә. Ак яулыкта күңелең чисталыгы, гомерең узган хезмәт кырында, сабырлыгың белән юк иткәнсең киртәләрне тормыш юлында. Әлегәчә ару белмәс үзең, куандыра татлы ризыгың. Кышын һәр беребез аягында була синең мамык аягың. Эй түреңне бизи һәр шак гөлләр, алар сине күреп сөенә. Шул чәчәкләр кебек безне дә син куандырып яшә гомергә. Рәхмәт әни, әби, сине күрү шатлык, бер кайчан да авыру белмәсин. Саф күңел ул картаюны тоймый, йөзләреңне кояш бизәсен. Кадерле Сания апа, бар якыннарыгызның изге теләкләре чынга ашсын. 100 яшьлек юбилеегызга кадәр сау сәламәт барып җитегез. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең, яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа
Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә.